Пенсияны акчалата алырга теләүчеләргә хәзер аны бары тик Россия почтасыннан гына китерәчәкләр. Элек бу эшне шәхси оешмаларда башкарган. Моның өчен почтага барып гариза язарга кирәкми. Моннан соң авыру балалар өчен кирәкле дару запаслары, тернәкләндерү чаралары турында махсус мәгълүмати ресурстан белеп булачак. Аларның оешмаларга бүлеп бирелүен, препаратның кайчан кайтасын да сайттан карарга мөмкин. Беренче майдан балаларны мәктәп ашханәсендә тукландыру өлкәсенә дә үзгәрешләр кертелә. Хезмәт күрсәтүче подрядчы оешма хәзер менюны уку йорты белән раслаячак. Укучыларны кайнар ризык белән тәэмин итү мәҗбүри була. Кирәк икән диетик ризык та әзерләргә тиешләр. Моннан тыш ашханәләрдә төбәкнең милли һәм дини үзенчәлекләре, үз аш-сулары исәпкә алыначак. Декреттагы һәм бала белән өйдә утырган хатын-кызлар өчен «Мама предприниматель» программасы башлана. 1 октябрьгә кадәр мой бизнес үзәгенә мөрәҗәгать итеп була. Монда махсус дәресләр узу, үз проектыңны тәкъдим итү мөмкинлеге бар. Җиңүчеләр грант тотып эшләрен башлый алачак. Майда күп фатирлы йортларның идарәче оешмаларына лицензияның гамәлдә булу вакытын озайтырга кирәк. Моналар 11 гыйнварга кадәр эшләргә тиеш иде. Тик белгечләрнең бер юлы меңләгән идарәче оешманы тикшерү мөмкинлеге булмый. Кышын алар лицензиясыз йортлар аварий-диспетчерлык хезмәтләрсез калырга мөмкин иде. Шуңа аның вакытын 1 июньгә кадәр кичектергәннәр. Май уртасыннан сынап карау максатыннан сок, лимонад һәм башка эчемлекләргә маркировка кертеләчәк. Бу контрафактан саклану өчен мөһим, шулай ук салым һәм таможня түләүләрен арттырырга мөмкинлек бирәчәк. Алия Сабирова, Яңа Гасыр каналы.